Модернизм төшенчәсен татар әдәбият белемендә әле без күптән түгел генә куллана башладык. Аның кулланылу тарихы зур түгел, кайдыр 15 еллап кына кулланабыз. Чөнки озак вакытлар совет чорындагы идеологик таләпләр белән бәйле инде бу. Модернизм, романтизм кебек агымнар, алар әдәбияттагы буржуаз агымнар буларак бәйләнеп килде. Алар идеализм фәлсәфәсенә йөз тота торган агымнар буларак кире кагылды. Шуңа күрә совет идеологиясе барлык әдәби әсәрләрне реалистик әсәрләр буларак язарга чакырды. Реалистик булмаган әсәрләрендә реалистик әсәрләр буларак бәяләргә омтылды. Һәм романтизм, модернизм сүзләрен инде әдәбият белеменнән бөтенләй алып ташларга омтылыш булды. Ләкин тормыш һаман үзгәреп тора. Бигрәк тә менә 86 елда башланган үзгәрешләр, алар әдәбият белемендәге бу күренешләргә мөнәсәбәтне үзгәрттеләр. Шул ук вакытта шушы Горбачев башлаган үзгәртеп корулар, алар әдәби мираска юл ачты һәм татар дөньясына, татар әдәбияты, татар мәдәнияте, татар иҗтимагый фикере хакындагы бик күп моңа кадәр тыелып килгән материаллар кайтты. Бу материаллар шул кадәр күп, бай һәм төрле иде. Алар совет чорында формалашкан бөтен карашларны үзгәртеп ташладылар. Менә модернизмда әлеге үзгәртеп корулар тәэсирендә милли мәдәниятебез тарихына әйләнеп кайткан һәм шунда үз урынын тапкан күренешләрнең берсе. Менә модернизм турында сөйләгәндә, әлбәттә, аны татар яңарышы белән бәйләргә кирәк. Татар дөньясы озак вакытлар Казан ханлыгы яулап алынганнан соң, менә рус телендә шундый Казан егылганнан соң дигән бик матур термин дә бар. Казан егылганнан соң, ул инде озак вакытлар ислам дине кысаларында сакланып кала, яши. Һәм күпмедер күләмдә башка милләтләр, башка халыклар мәгърифәтчелек кебек үсеш кичергәндә күпмедер торгынлыкка керә. Һәм татар дөньясындагы чын мәгънәсендә үзгәрешләр, алар 19 гасырның икенче яртысында гына әзерләнә башлыйлар. Күренекле фикер ияләре, мәгърифәтчеләр татар милләтен үстерергә кирәклекне көн тәртибенә куялар. Бу үсешне алдынгы Европа милләтләре дәрәҗәсенә җитүдә күрәләр. Һәм моны аң белем тарату, халыкны һөнәрле итү, мәктәп мәдрәсәләрне үзгәртү, китап бастыру өчен җайга салу, вакытлы матбугат булдыру аша эшләргә телиләр. Һәм әдәбиятта шушы чараларның берсе буларак игътибар үзәгенә куела. Һәм мәгърифәтчелек хәрәкәте безнең халкыбызда чыннан да шушы юнәлешләрне үстереп җибәрә. Җәдид мәктәп мәдрәсәләр ачыла. Чит илләргә китеп белем алучы яшьләр катламы, зур бер катлам пәйда була. Әлеге фикер ияләре үзләренең төп максатын, бурычын милләткә хезмәт итүдә күрәләр. Һәм татарларны милләт буларак оештыруга басым ясыйлар. Типографиялар, аннары соң газет-журналлар ачу омтылышлары була. Һәм менә шушы башланып киткән мәгърифәтчелек хәрәкәтенә 1905 елга рус революциясе әлбәттә нур өстенә нур булып килеп кушыла. 1905 елга демократик үзгәрешләр татарларга вакытлы матбугат ачарга мөмкинлек бирә. Сүз иреге пәйда була. Һәм шушы мөмкинлектән файдаланып, татарлар яши торган бик күп шәһәрләрдә газета, журналлар чыга башлый. Аларда әдәби, публицистик, фәнни материаллар тәкъдим ителә. Татар дөньясы 20 йөз башына 1905 елдан соң ул инде тузгып торган бер күчне хәтерләтә башлый. Шул кадәр бу хәрәкәт актив алып барыла, шул кадәр тиз алып барыла. Татарлар съездлар оештыралар, татарлар
әллә нинди дөньядагы яңа хәрәкәтләрне үзләренә кертеп җибәрәләр. Мәдәни клублар, мәдәни чаралар, ярдәм хәйрия фондлары оеша һәм тормышның төрле юнәлешләрендә татарлар кинәт кенә зур бер сикерешкә чыгалар. Һәм шушы сикерешнең бер чаткысы, бер юнәлеше ул инде модерн хәрәкәте барлыкка килүдә, модернизм күренеше барлыкка килүдә дә күренә дип әйтик. Модернизмның барлыкка килүен без гомумән менә шушы вакытлы матбугатту, фәндәге, фикерләүдәге үзгәрешләр, рус әдәбияты, Европа әдәбияты белән таныш яшьләрнең мәйданга килүе белән бәйләп карыйбыз. Һәм әлеге яшьләр Европада модернизм хәрәкәтенең үзәгендә торган философларның, фикер ияләренең хезмәтләре белән таныш булалар һәм андагы фикерләрне татар дөньясына алып килергә омтылалар. Мәсәлән, без модернизм турында сүз алып барганда, әлбәттә, менә монда Гегельнең фикерен искә төшерергә була торгандыр. Гегель модернизмны дөньяны үзгәрткән һәм аны баштан аяк башка юнәлешкә бастырган хәрәкәт буларак карый. Һәм Гегель фикеренчә, модернизм хәрәкәте ул барлык халыкларда секуляризация хәрәкәте белән турыдан-туры бәйле. Ягъни дини фикерләүдән дөньяви фикерләүгә күчү хәрәкәте белән турыдан-туры бәйле. Чөнки, дип аңлата Гегель, дин җавап биргән бик күп сораулар дөньяви фәлсәфәдә җавапсыз кала. Һәм дөньяви фәлсәфә әлеге сорауларга яңа җаваплар эзли башлый. Яңа җаваплар аны модернизмга алып килә, модернизм фәлсәфәсенә алып килә. Мәсәлән, шундый сорауларның берсе ул инде Алладан башка яшәү. Алласыз яшәү. Кешенең алласыз җәмгыятьтә яшәүе. Менә бу сорау һич кенә дә кешенең ышаныштан яки иманнан башка яшәүе дигән сүз түгел. Иман һәм Алла төшенчәләре бу очракта алар параллель, ягъни синоним буларак кулланылмыйлар. Бу сүз дөньявилыкка йөз тоткан җәмгыятьтә кешенең ничек итеп дөньяны танып белүгә бәйле сорауларга җавап табуы турында бара. Мәсәлән, дин тормышны үзенчә аңлата, үзенчә бәяли. Дини фәлсәфә күзлегеннән караганда бар нәрсә илаһи ихтыяры белән эшләнелә. Һәм кеше илаһига якынаерга омтылып, үзе дә камилләшә, дөньяны да камилләштерә. Чөнки иң камил зат ул илаһи үзе. Кеше илаһиның кыйпылчыгы. Ул шуңа охшарга омтылып, рухи камилләшү этабын үтә ала. Ләкин дөньяви үсеш юлына чыккан җәмгыятьтә кинәт кенә менә шушы камилләшү юлына караган сораулар барлыкка килә. Әлеге сорауларга, әлеге проблемаларга җавап бирә торган әдәбият, җавап бирә торган сәнгать, җавап бирә торган иҗат, модерн сәнгате хасил була. Менә татарларда модернизм турында сүз алып барганда, без әлбәттә сүзне башлап китәргә тиеш булабыз. Шактый бәхәсле, шул вакытта күренекле фигурадан, Дәртемәттән. Чөнки ничек кенә карасак та, беренче модернистик әсәрләр, шигырьләр 1904 ел, әле Дәртемәттән башка татар әдәбиятында бу юнәлештә экспериментлар ясаган бер кеше дә юк. Һәм Дәртмәт үзенең дөньяны танып белү фәлсәфәсе белән, менә шушы модернизм фәлсәфәсен, хаос поэтикасын дип әйтик, татар әдәбиятына алып килә. Һәм Дәртмәт шигырьләре беренче тапкыр татар укучысына дөньяның танып белү мөмкин түгеллеге хакында хәбәр итә. Дәртмәт үзе чын мәгънәсендә мөселман кешесе, Аллага ышана торган кеше. Һәм без моңа бер генә дә каршы дәлил таба алмыйбыз. Бу чыннан да шулай. Ләкин мөселман кешесе, мөселман шагыйре үзенең иҗатында
дөньяви фәлсәфә күтәрә торган, модернизм фәлсәфәсе күтәрә торган сораулар куя башлый. Дөньяның танып беленә алмаслыгын, дөньяның хаос халәтендә булуын сөйли башлый. Мәсәлән, Дәрдмәнднең бер шигырен телгә алыйк. Гомерләрдер йөлмәктә сагышлар, урнашкандыр шиддәтле кышлар, һавалардан кыйып очар хыма юк, азан ишетелсә дә кыйбла нема юк. Бик гади генә 4 юллык шигырь. Һәм Дәрдмәнднең гомумән иҗаты фонында кинәт кенә бу шигырь көтелмәгән мәгънә эчтәлегенә ия була. Кеше чыннан да бу шигырьдә лирик герой хаос халәтендә. Юлсыз, тормышның авырлыгы, кыш, салкын, зәмхәрир, шиддәтле кыш халәтендә азан ишетелә, ләкин барар кыйбла юк. Менә бу 20-нче йөз кешесе, 20-нче йөз башы кешесе кичергән хаос халәтенең сурәтләнеше. Һәм әлеге иҗатында, символик иҗатында Дәрдмәнд чыннан да тормышның танып беленә алмаганлыгын, тормышта кеше танып белү мөмкин булмаган ниндидер күренешләр, өннәр, ниндидер нидалар, ниндидер сагышлар барлыгын бәян итә башлый. Һәм әлеге мәсьәләләр әкренләп кенә татар прозасына да үтеп керә. Проза инде ул бөтенләй башка тел белән сөйли. Һәм проза теле халыкка якынрак тел. Ул модерн фәлсәфәсен бөтенләй башка планда куя башлый. Мәсәлән, минем берничә мисал китерәсем килә. Әйтик, модернизм юнәлешендә татар әдәбиятына иң зур тәэсир ясаган кешеләрнең берсе, иң зур фигураларның берсе ул Фатих Әмирхан була. Шул вакытта Фатих Әмирхан татар әдәбиятында реализм юнәлешендә дә, романтизм юнәлешендә дә иң зур тәҗрибәләр ясаган авторларның берсе. Ләкин Фатих Әмирханның Татар кызы, Бер хәрабәдә кебек текстлары, алар инде турыдан-туры модерн фәлсәфәсен сүрәтләүче, модерн юнәлештә иҗат ителгән әсәрләр буларак бәяләнәләр. Мәсәлән, Бер хәрабәдә ул тормышның вакытлы булуы, кеше гомеренең, бәхетнең, матурлыкның юкка чыгуы хакында сөйли. Һәм әлеге фәлсәфәсе белән мөселман җәмгыятендә урнашкан дин фәлсәфәсенә каршы килә. Ул тормыштагы һәр нәрсәнең вакытлы булуын матурлык дәрәҗәсенә күтәрә. Аның закончалык булуын исбатлый. Я булмаса татар кызы. Татар кызы кешенең рухи азатлыгы ниндидер бер кануннарга буйсындырылуны тормыштагы иң зур фаҗига буларак бәян итә. Кеше рухының билгеле бер кануннарга буйсындырылуы ул ислам диненең төп таләпләреннән берсе, шулай бит. Һәм менә шушы моментлар, шушы эзләнүләр, шушы экспериментлар, алар безнең әдәбиятыбызның, татар әдәбиятының Европа әдәбиятында барган эзләнүләрдән артта калмаганлыгы турында дәлил булып та киләләр. Һәм татар модерн әдәбияты, модернистик әдәбияты дигәндә без әлбәттә иң беренче чиратта нәкъ менә чиста модерн юнәлешендә әсәрләр язган кешеләрне атый алабыз. Гали Рәхим, Әхнәф Таңгатаров, Мөхәммәд Хәнәфи Кайбышев, Фатих Әмирхан, Шәриф Камал, Галимҗан Ибраһимов. Менә бу исемнәр алар үзләре үк, бу исемнәр арасында икенче пландагы авторлар булса да, мәсәлән, Мөхәммәд Хәнәфи Каймышев, Әхнәф Таңгатаров кебек, шул ук вакытта Галимҗан Ибраһимов, Фатих Әмирхан кебек зур шәхесләрнең 20-нче йөз башында бу юнәлештә экспериментлар ясавы, тәҗрибәләр ясавы, алар инде татар әдәбиятының модернизм юлын эзләнүнең бер юлы итеп каравы хакында да сөйлиләр. Гомумән менә 20-нче йөз башы ул татар әдәбиятында шул кадәр матур һәм кызыклы чор. Бу вакытта айрым бер шәхесләр,
алар татар әдәбиятын үзгәртүнең юлын менә шушы модернизмда табалар. Һәм аны махсус татар әдәбиятына урнаштырырга, кертергә дә омтылалар. Мәсәлән, теоретик яктан бу мәсьәләгә күз ташлаган Җамал Вәлиди булай ди: "Теләсә нинди шит ботакны кисеп алып үзебезнең туфракка утырткан очракта, ул матур агач яки чәчәк булып үсеп китә ала." Ягъни, дөнья әдәбиятындагы модернизм күренеше татар әдәбияты туфрагына утырган очракта матур чәчәк, матур агач булып үсә ала торган күренеш буларак бәяләнә теоретик яктан. Һәм шул ук вакытта менә шундый күренешләрдә була. 1912 елда татар дөньясында Аң дигән журнал барлыкка килә. Без инде беләбез, бу журналны оештыручыларның арасында Габдулла Тукай һәм Фатих Амирхан барлыгын. Әлеге журналның редакторы Әхмәтгәрәй Хәсәни була. Гасыр дигән танылган типографияның хуҗасы. Һәм менә шу Аң журналы, ул без 5нче елны уяндык бер көнне таң белән дигән Габдулла Тукайның Аң шигыре белән ачылып та китә. Һәм менә бу журналны оештыручылар әлеге модернизм сәнгатьтән модернизм әдәбиятын татар дөньясына алып килүне үзләренең төп максатларыннан итеп куялар да. Һәм журналның һәр санында модернизм юнәлешендәге әсәрләр басылып килә. Менә шул ук беренче санда, хәтта шундый кызыклы экспериментлар ясала. Менә бу яктан журнал рус әдәбиятында да, рус дөньясында да шундый журнал була. Мәсәлән, Весы дигән журнал, ул нәкъ шушы юнәлештә оеша һәм шундый ук максат куйган була. Менә Аң журналы чыга башлауга, чыннан да ул да үзенең битләрендә менә шушы модерн юнәлешендәге тәҗрибәләр, экспериментлар оештыра башлый. Мәсәлән, беренче санда Фатих Амирханның Шәрык йоклый дигән нәсере тәкъдим ителә. Әлеге нәсергә Лекон де Нойльның рәсеме урнаштырылган. Анда бер шәрқи киемле кеше йоклап ята, ул наргилә тарткан, тирән йокыда, уянмаслык тирән йокыда, шундый рәсем һәм нәсер. Әлеге нәсер татар дөньясын, шәрык улы булган татар дөньясын йокыда булуда гаепли, уянырга чакыра һәм башка халыклар уянып алдынгы зур үсеш дәрәҗәсенә ирешкән вакытта татарның йоклап ятуы аның өчен үлемгә тиң дип белдерә. Менә бу әсәрнең үзенең язылуы, аның сюжеты, аның формасы турыдан-туры модерн таләпләренә җавап бирә. Шул вакытта әлеге әсәрнең тәкъдим ителеше журналда, ягъни текстның үзе һәм әлеге рәсемнең бергә синтетик формада тәкъдим ителеше үк, менә модерн формасының вакытлы матбугатка, журналларга ничек үтеп керүе турында сөйли. Менә модерн әдәбияты дигәндә без кайвакыт шундый әлеге әдәбияттан теге кеше ышанмаслык, башка әдәби әсәрләргә охшамаган ниндидер бер ят әйберләр эзли башлыйбыз. Ләкин модерн әдәбияты дигәндә без әдәбиятның яңартылышын, иң беренче чиратта яңартылышын күзәтә тотарга тиешбез. Шул вакытта модерн сүзе, менә без бу очракта инде әз генә модернизмнан китеп, минем шулай башка бер якка кирип фикер белән уртаклашасым килә. Модерн сүзе ул гомумән яңарыш, яңаны тәкъдим итү дигән сүз. Менә модерн ул инде төрле халыкларда төрле исемнәр белән яши. Мәсәлән, Германиядә без аны Югенстиль рәвешендә яшәвен беләбез. Һәм хәтта мәсәлән мин үзем Германиядә модерн стилендә 20-нче йөз башында төзелгән һәрбер йорт, һәрбер архитектура үрнәге модернда гына булган шәһәрләрдә күргәнем бар. Шундый шәһәрләрдә күрдем. Менә без кайвакыт модерн бездә булмаган, безнең җирлектә ул булырга мөмкин түгел дигән шундый фикерләрендә ишетәбез. Мин дә үз фәнни гомеремдә аны бик күп ишеттем. Һәм аны ниндидер бер кеше ышанмаслык, кеше күзенә күренмәслек, шундый бер
татарга хас булмаган бер күренеш буларак карыйбыз. Бу һич тә алай түгел. Модернның татар әдәбиятында билгеләнүе, модернизм юнәлешендәге әсәрләрнең язылуы, ул 20нче йөз башында татар әдәбиятының Европа рус әдәбияты дәрәҗәсендә үсеш кичерә торган әдәбият булуын дәлилләүче бер факт кына. Һәм ул чыннан да без татар әдәбиятында шундый әсәрләр бар икән, һәм шундый әсәрләрнең барлыгын без күрәбез икән, таныйбыз икән һәм дәлилли алабыз икән, ул безнең әдәбиятыбызның үсеш кичерүче әдәбият, бай әдәбият, башка әдәбиятлардан калышмаган әдәбият булуы хакында гына сөйли. Бу момент бар. Һәм икенче менә әле генә әйтергә теләгән мисалым, biz менә кичә әле бер шундый кич белән генә шундый бер сөйләшү булып алды. Минем бер укучым шалтыраткан иде һәм без Тукай конференциясына темалар бирү, нинди тема бирергә, ничегрәк формалаштырырга, шул хакта сөйләштек һәм менә Тукай мәсьәләсенә бәйле шушы модерн темасына кирип киттек. Мәсәлән, Габдулла Тукай. Ул модернизмы, я булмаса ул классик язучымы? Бу сорауга ничек җавап биреп була? Һич шиксез Тукай классик язучы. Чөнки ул татар шигъриятендә классик шигърият мәктәбе тудырган шәхес. Ләкин әйдәгез карыйк 20нче йөз башын. 20нче йөз башы 1905-7 еллар. Габдулла Тукай иҗаты татар әдәбиятында пәйда була. 5-7 еллар Тукай иҗаты бөтенләй башка. 7-9 еллар мәсәлән, ул инде Тукайның бөтенләй башка төрле иҗаты турында сөйли. Әйдәгез чагыштырып карыйк. 5-7 еллар Тукай иҗаты һәм 7-9 еллар Тукай иҗаты. Нинди аермалар күрәбез? 5-7 елларда Гарузда язган Тукай тулысы белән силлабикага күчте. 5-7 елда адаптацияләнмәгән, тәрҗемәләнмәгән текстларны аңлап та булмаган Тукай 7 елдан саф татар телендә, халык телендә, бөтен кеше аңлый торган телдә әсәрләр яза башлады. 5-7 елда риторик эндәшләр белән ниндидер билгесез бер мәгърифәтчелек идеалына чакырган Тукай 7-9 елларда халыкның үз фикерләрен сөйли башлады. Һәм аның шигъриятендә бөтенләй башка мотивлар, бөтенләй башка образлар пәйда булды. Бу образлар арасында халык авыз иҗатыннан килә торган, халыкның үз тормышыннан килә торган мотивлар һәм образлар беренче урында тора иде. Һәм 5-7 елларда шәрқи жанрларга йөз тоткан Тукай, шул ук мәрсия, мәдхия, газәл, касида һәм башкалар тулысы белән Европа тибындагы жанрлар тибына күчте. Модернизмы Тукай? Модернист, ул тулысы белән татар әдәбиятын үзгәртте. Ләкин ул татар әдәбиятын шулай итеп үзгәртте. Ул аңа яңа классик әдәбият юнәлеше барлыкка китерүгә ярдәм итте. Һәм үзенең иҗаты белән шушы эшне башлап бирде. Аның артыннан Тукай мәктәбе пәйда булды. Димәк, ул бер яктан классик язучы, моны беркем дә шик астына куя алмый. Ләкин шушы классик язучы, классик әдәбиятны тудыручы, ул шул кадәр шушы классик әдәбиятны яңа баштан төзеде. Ул аны Гегель әйткәнчә башыннан аягына әйләндереп куйды. Ул өр-яңа, моңа кадәр безнең әдәбиятта булмаган күренеш хасил итте. Менә шуңа күрә модернизм мәсьәләсе ул шактый катлаулы мәсьәлә һәм әдәбиятка кагылышлы, халыкның теге фикерләү рәвешенә, халыкның мәдәниятенә кагылышлы бу мәсьәләгә шактый җитди һәм шактый уйланып якын килергә кирәк. Ул ниндидер бер башка халыктан алган күренешне безнең җирлегебезгә күчереп кую гына түгел. Ул безнең тормышыбызны үзгәртү, ул безнең фикерләү рәвешебезне үзгәртүдә һәм ул безнең әдәбиятка, сәнгатькә карашыбызны үзгәртүдә. Әгәр безнең әдәбиятыбыз, сәнгатебез өр-яңа фикерләү юлына килеп төшкән икән, ул тормышны, әлеге тормыштагы кешене, әлеге яшәешне хаос халәтендә һәм өр-яңа алымнар белән сурәтли башлаган икән, димәк, безнең әдәбиятыбызда шушы яңа күренеш пәйда булган, ул бар һәм ул яши.